Жай фасылының матур көннәре дөнья буйлап атлый башлады. Бүген икенче көне. Әлеге матур көндә бүгенге безнең юбиляр шыбыз Иске Кулатка районының Урта Терешка авылында дөньяга килгән. Матур юбилей тантанасы белән котлар өчен без Иске Кулатка бистәсендә гомер кичерүче Халида Бариевна Усманованы чакырып алабыз. Беренчеләрдән булып җылы теләкләрен аңа кызы Розалия, улы Ринат һәм яраткан оныгы Денислам җиткерәләр. Әниебезнең гомере олы бер китап язарлык гомер. Ул гади авыл баласы булып дөньяга туа. Мәктәптә бары яхшы билгеләргә генә укып, үз көче белән педагогия институтына укырга керә. Һәм гомере буе без ике баласына гына түгел, ә үзенең бик күп укучыларына икенче әниләре була ала. Аны укучылар да, укытучы хезмәттәшләре дә нык хөрмәтлиләр. Тормышта нинди генә җилләр иссә дә, әниебез сынмастай тал тирәк сыман көчле булырга тырышты. Безне тәртипле итеп тәрбияләп үстерергә булдырды. Хәзер инде буй үсеп, үзебез олыгайсак та, без аның өчен һаман сабый булып калабыз. Укытучы һөнәре ул бар вакытыңны үзенә таләп итә торган һөнәр. Эштә генә түгел, өйдә дә берәр кочак дәфтәрләр алып кайтып, төннәр буе планнар яза иде ул. Гаиләсенә дә каяндыр вакыт тапты. Кай арада ничек өлгерә торган булгандыр. Хәзер генә аның бар якка да тырыш һәм өлгер булуын аңлыйбыз. Әнкәебез безнең үзе ашамыйча безгә ашатырга, кимичә безгә кидерергә, күрмичә безгә күрсәтергә омтылды гел. Барысы өчен дә мең рәхмәтләр әйтәбез сиңа, кадерлебез. Читтә яшәсәк тә, гел синең җылыңны тоеп яшибез. Сагынып, яратып кайтырга гел ашкынабыз. Матур гомер бәйрәмең, юбилеең котлы булсын, газизыбыз. Саулыкка теренеп, матур гына, бәхеттә озын-озак гомер ит. Кояш нурларына тиңләп, әнием, сыенабыз җылы куеныңа. Безнең өчен иң якыныбыз син, бердән беребез якты дөньяда. Гел ягымлы, нурлы йөзең ям өсти өебезгә. Иркәли назлы сүзләрең көч биреп һәммәбезгә. Шуңа киң булды юлыбыз, ныгыды канатлар да, сер бирмәдек авырлыкка, янәшәдә син барга. Сагынып кайтабыз канатланып, күрергә дип әниебез, әбекәем сине. Сине күрү белән саф, ягымлы, җылы хисләр били күңелне. Яннарыңа синең җыелганда, барыбызны кочып назлысын. Олыгайдык күптән үзебез дә, тик сиңа без һаман сабыйбыз. Синең кебек беркем ярата алмый, оныгым Денислам шикне. Синең кебек беркем бирә алмый, иркәләүне, сөю һәм назны. Кадерле Халида Бариевна, балаларыгыз һәм оныгыгыз сезне яратып, сезгә сокланып, сездән яшәү көче алып яшиләр. Һәм күренеп тора, алар сезнең мәхәббәтегезнең кадерен бик яхшы беләләр. Һәм шуны раслап, чираттагы җыр сезгә балаларыгыздан бүләк булып бара. Isen sağ yere değilsin, uyumda da küngelde de yaşı bitsin en iyisen. Doğan günün beleneni
birge dip suzam Matur şeşek beyleme Men yaradan seni eli Kutlu bulsun beyreme Tuğan günün bilen eli Kadirlim birden bire Telimizge dileklerine Uzun bulsun ömrü Tuğan günün bilen eni Kadirlim birden bire Telimizge dileklerine Uzun bulsun ömrü Telimizge dileklerine Uzun bulsun ömrü Uzun bulsun ömrü Алдагы кытлау хаты кабат Халида Бариевна Усманова хөрмәтенә юллана. Матур юбилее белән аны бер туган энесе Равил, тормыш иптәше Лилия, балалары Эльнара, кияүләре Камран, оныклары Медина һәм Алим котлыйлар. Газиз апабыз, котлы булсын синең юбилеең, чәчәк атсын бакча гөлләрең. Ак бәхетләр белән кайгы күрми, үтсен синең алыгы көннәрең. Йомшак күңелле апабыз, җылы сүзләрең, акыллы киңәшләрең, һәр вакыт ярдәмгә әзер булуың өчен зур рәхмәт сиңа. Кадерле безнең, Ходай биргән гомереңдә күпме авырлыклар күтәреп уздың. Сынмадың, сыгылмадың. Берсеннән берсе чибәр, энҗе бөртегедәй балалар үстереп, хәзер шуларның уртасында балкып утырасың. Беребезне дә онытмыйсың. Балаларыбыз сине хәтта икенче әниләре дип тә йөртәләр. Чөнки син алар белән бергә борчыласың, алар белән бергә елмаясың. Кирәк икән, таләпчән дә була беләсең. Без сине барыбыз да бик яратабыз. Ак күңелле, саф күңелле апабыз, син бит яшәү яме бирәсең. Сүнми торган якты йолдыз кебек, безгә бәхет, шатлык нуры сибәсең. Без көйләгән хөрмәт бишегендә, тибрәлгәндә сайрар асыл кыш. Син бәхетле, син сөекле, син кадерле диеп апабыз. Сагыш сине урап үтсен һәр чак, дәрт сүнмәсен йөрәк түрендә. Балкып янсын бәхет йолдызларың, аяз, тыныч күңел күгендә. Кадерле Халида Бариевна, без дә ихластан алдагы теләкләргә кушылабыз һәм бүләккә җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Туган көнең белән апам диеп яздым күңел китабына. Кошлардан сырадым моңна, сиңа диеп язган җырларыма. Якты киләчәкләр телим, гел шатлыклы көннән торган. Ашык йөзле минең апакаем, туганнарны туган итә торган. Якты киләчәкләр телим, гел шатлыклы көннән торган. Ашык йөзле минең апакаем, туганнарны туган итә торган. Гомер агышларын сизәм, туган көннәр килеп
жеткәндә туганлыкның көчен тоям бер-беребезне сагынып көткәндә туган көнең белән котлап бәхет сиңа үзе килсен күңел җипләреңә тыйма шатлык куанычлар гына тезсен туган көнең белән котлап бәхет сиңа үзе килсен күңел җипләреңә тыйма шатлык куанычлар гына тезсен Туган көнең белән апам котлыйм сине котлыйм кадерлем җиһаннарга ишетерлек бу җырымда минең теләкләрем Ходаемнан сиңа сырым сәламәтлек исәнлекләр бер-беребезгә мәрхәмәтле булсак кабул булыр безнең теләкләр Ходаемнан сиңа сырым сәламәтлек исәнлекләр бер-беребезгә мәрхәмәтле булсак кабул булыр безнең теләкләр